Hayırlı gün, isəmisiz. Muhterem kollegalar, bugün Tatar Informat Buğat özəgində Sələt Birləşməsinin 2020 yılғы jeygi kampaniyası yumğaqları turunda söyləşəbiz. Bizning spikerlar Sələt Yaşlar Özəgi direktoru Oygil Abdurahmanova, Sələtning Məğarif Özəgi жетекçisi Dilərə Yakupova, Sələtning jeygi olanlar koordinatoru Igor Smirnov, hem Sələt проектларының техник блогы координаторы Илнур Кашапов. Hayırlı gün, isəmisiz muhterem qonaqlar. İndi birinci сұрау Oygil sizге bulur. Neticeler degende biz нәрсе турында, ең mühimi нәрсе турында айтыр едіңіз. Рахим едіңіз. Hayırlı gün. Татарша айтсам барызға да аңлашыла ма? Яйсе русчада айтырға керекмен. Коллеги, есть русскоязычные журналисты? Алай булгач башлайбыз. Бик зур рәхмәт безне чакырган өчен. Безнең җәй тәмамланды һәм хәтта без киләсе җәйгә инде әзерләнүебезне башлап җибәрдек. Сентябрь ае булуына карамастан бу җәйне без аеруча көттек. Башка җәйләрдән буларак без үзебезнең аланнарыбызны үткәрү яисә үткәрмәү хакында бар тик июньнең азагында гына белә алдык түгел. Һәм бу җәйне без башка еллардан аермалы буларак 1 июльдән башладык. Июнь аен әзерләндек һәм көттек. Һәм безнең бу ел балалар катнашучылар бары тик Татарстанның республикасыннан гына булды. Төрле районнарыннан, барлык районнарыннан дип әйтсәк була, һәм шәһәрләреннән. Инде башка төбәкләрдән һәм башка илләрдән безнең катнашучылар онлайн форматта катнаша алды. Безнең Сәләт форумында, биләрдә уза торган, һәр даим уза торган форумда быел яңа мәйданчык булдырылды. Сәләт лайв дип аталды. Һәм без көндә менә үзебезнең булган чараларыбызны күрсәтеп бардык катнаша алмаган ватандашларыбызга һәм балаларыбызга. Һәм шулай ук хәтта безнең әти-әниләр дә карап барды, нинди шартларда балалар яши, үзләренең сорауларын безгә көндә юллый алдылар. Менә шундый көндәлек тормышыбызны Сәләт лайфта күрсәттек. Шуңа күрә безнең балалар онлайнда, офлайн форматта да катнаштылар. Шулай ук үзенчәлекле булды безнең географиябыз. Әйтик, бу елны безнең аланнар бары тик Татарстанның районнарында һәм шәһәрләрендә генә узды. Самарда, Башкортстанда һәм Чувашиядә аланнар бу ел безнең тарафтан уздырылмады. Ләкин менә аларның балалары шулай онлайн форматта катнаша алды. Һәм безнең тагын нәрсә әйтәсе килә. Шатырлы аланнар быел Россия күләм туктатылып тордылар. Инде Татарстанда бар тик бердәм генә шатырлы алан үткәрелде. Ул безнең форумыбыз гына Татарстанда. Һәм инде безнең шатырлы аланнар бар иде Болгар туган тел, Иске Казан. Алар шулай быел пауза да булды. Ләкин шушы аланнарга елда баручы балаларны без үзебезнең форумыбызга чакырдык һәм инде анда аларны катнаштырдык. Безнең куркынычсызлык таләпләре тагын да югарырак артты бу елны. Безне көндә күзәтә торган хезмәтләр, Роспотребнадзор, МЧС, МВД, алар тагын да күбрәк безгә игътибарын юнәлтте һәм без аларның шартларын булдырдык һәм безнең аланнарда куркыныч хәлләр булмады. Без шуңа сөендек. Шушы җәйнең нәтиҗәләрен барлаганда бу бер зур нәтиҗә буларак тора. Һәм инде балалар ял итте, аларның әти-әниләре дә ял итте. Без шушы булдырган мөмкинлекләр өчен үзебез дә сөендек, балалар өчен. Рәхмәт безнең масса күләм мәгълүмат чараларына, алар безнең эшчәнлекне көндә күрсәтеп торды, безнең хакта язмалар ясадылар. Шуңа күрә сезгә һәм сезнең редакцияларга барысына да шушы форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәсе килә. Безнең җәйбез үтте. 2020 елның җәе башка еллардан аерылып торса да, ул безгә гадәттәгечә буларак тоелды һәм без аны үткәрдек. Инде булган үзенчәлекләр тагын да саннарга килсәк, безнең коллегаларыбыз әйтеп узар. Рәхмәт. Менә саннар дигәндә, Сәләт аланнары дигәндә без нинди күләмне, нинди масштабларны күз алдына китерергә тиеш?
Хәерле көн барыгызга да янәдән бик зур рәхмәт безне зурлап шулай монда килгәнегез өчен. Соннар дип әйтәбез бит инде, күрсәткечләр безнең өчен бик мөһим һәм ел саен 18 мең бала ял итә дисәк, бу елны безнең хәтта күбрәк тә булып чыкты. Нәрсәгә дисәгез, бәлки бераз сәеррәктер. Беренчедән безнең аланнарда офлайн форматта, ягъни нәкъ менә безнең аланнарда, нәкъ менә форумыбызда 7 мең бала катнашты һәм 12 мең бала шулай ук безнең форум эшчәнлеген, аланнар эшчәнлеген онлайн күзәтә алды. Әйтеп әйткән Сәләт Лайф студиясендә безнең һәр форумыбызны, һәр аланыбызны күзәтеп бардылар. Һәм бу минемчә бик зур күрсәткеч. Икенчедән, бик зур рәхмәтләр әйтәбез ел дәвамында, чөнки әлеге җәй ул чыннан да үзенә күрә ниндидер яңа хисләргә бай иде, яңа авырлыкларга. Тик шул вакытта мин зур рәхмәт итәсем килә сезнең газетларны укучы, хәзерге вакытта безне туры эфирдә караучы әйдәманнарга, чөнки июль башына кадәр без әле түгел бер нәрсәне дә белми идек, ягъни майда, июньдә һәр вакыт даталар күчеп барды һәм шул вакытта без аланнар санын саклап кала алдык. Почти саклап кала алдык дип әйтсәк була, чөнки безнең регионнарда узучы аланнар гына үткәрелмәде. Калган аланнарның барысы да тулы форматта узды һәм мин кемгә беренче чиратта рәхмәтемне әйтәсем килә, ул да ус әйдәманнарга, чөнки алар ахыргача бер нинди эшләренә дә ташланмыйча, теге аланнар булмый, мин киттем дип әйтмичә, безнең аланнарга бардылар һәм үз эшләрен югары дәрәҗәдә бик яхшы башкардылар. Шуңа күрә беренче чиратта менә аларга зур рәхмәт һәм әлбәттә аларның баш җитәкләренә, безнең аланнарга килеп укыткан, онлайн форматта укыткан укытучыларга, әти-әниләргә бик зур рәхмәт итәсе килә. Соннар буенча кыскача гына әйткәнемчә, 19 мең катнашучы, шуның 7 меңе офлайн, калганнары онлайн. Шулай ук безнең традицион аланнарыбыз 22, безнең чатырлы аланнар һәм регионнардан кала, һәм форумның 6 сменасы. Бу җәйне 2 айда без менә шулай матур гына башкарып чыктык һәм бу зур эштә әлбәттә әйдәманнарның да, селкешләрнең дә, әти-әниләрнең дә һәм сәләт командасының да роле бик зур. Бик зур рәхмәт. Чираттагы сорау Илнур сезгә булыр. Быел сәләт аланнарында нинди инфраструктур үзгәрешләр булды? Һәм инде киләсе ел турында да уйланалардыр, ата-аналар да, балалар да, нинди яңа аланнар көтелә һәм аларда нинди яңалыклар булачак? Барыгызга да хәерле көннәр, рәхмәт чакыругыз өчен. Инфраструктура турында генә әйтеп китәм инде. Безнең быелны бик зур менә шундый нәтиҗәләр, чөнки бик зур үзгәрешләр булды быелны. Яңа объектлар, яңа төзелешләр һәм инде без аларга бик шатбыз. Безнең бар Йылдызлы дигән база, ул Лаеш районында урнашкан. Без анда инде күптән ял итәргә киләбез, күптән балаларны кабул итәбез. Хәзер инде быелны ул җәй көне капиталь ремонттан чыкты һәм инде җәй көне беренче балаларны кабул итте һәм инде ул элек җәйге форматта гына эшләде. Хәзер ел дәвамында балаларны кабул итә ала. Ул безнең 240 бала кабул итә ала. Бөтен современ таләпләре буенча ул төзелгән. Яшьләргә һәм балаларга бик уңай булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде безнең тагын яңа төзелеш бар. Камыт авылында урнашкан безнең Аргамак базасы, ул инде яшьләр һәм балалар иҗат сәнгать шундый үзәге, ул 90 бала кабул итә ала һәм инде ул бөтен современ таләпләргә шундый уңай база, ул инде безнең баштан ук төзелгән, нольдан төзелгән беренче база Татарстанда һәм инде ул хәзерге вакытта җәйге форматта гына эшли ала. Ләкин без инде бөтен программаларны инде төзи башладык. Икенче елга, менә икенче елдан, җәйге 2021 елдан балаларны кабул итәргә без әзер. Ишенче безнең объект ул Фәнсәр базасы, Алексис районында урнашкан, Беләр каласында. Анда инде безнең гел 2014 елдан актив ел дәвамында безнең сменалар үтә. Анда без 80 бала кабул итә алабыз һәм инде анда шулай ук безнең эш дәвам итә ел буенда. Һәм инде 4нче объект безнең хәзерге вакытта ул безнең шулай төп йортыбыз, безнең офис дип әйтәләр, без сәләт йорты, чөнки безнең өчен бу йорт һәрбер килгән кеше аңлый, ул менә сәләт йортына килде дип. Ул безнең Казан шәһәрендә, Островский районында урнашкан. Хәзерге вакытта инде анда проект эшләре бара, безнең киләчәктә анда ремонт планлаштыра һәм инде без бик ышанып калабыз. Икенче елларга бәлки ремонттан чыккач, без менә шундый современ сәләт яшьләр үзәгенә керербез дип. Рәхмәт. Һәм инде һәммәбез белә, сәләт аланнары ул ял итә торган урын гына түгел, белемдә туплый торган урын. Уку, укыту
яңалыкларына килгәндә нәрсә әйтер идегез диләре? Микрофонны капсабыз ярыймы? Эрликин. Сәләтнең барлык проектларыбызда уку көтү программасына бик күп игътибар бирелә. Һәм безнең өчен уку көтү программасы ул дәресләр генә түгел, астаханәләр генә түгел, ул күп кырлы һәм тормышның барлык аспектларын үз астына ала. Иң мөһиме уку көтү процессы өчен мөхит кирәк. Һәм сәләттә шундый мөхитебез бар. Һәм кемнәр безнең аланнар безгә килә, алар шул мөхитне сизәләр. Дәресләр генә түгел, җырлар, сүрәннәр, уеннар һәм гомумән аралашу рәвеше алар барысы да мөһим. Ләкин безнең быел тагын бер яңалык. Балалар киләләр дә, аланнарда ял итеп алалар да, үз өйләренә, мәктәпләренә кайталар иде. Быел бездә яңалык сәләтнең мәктәбе, Асылташ мәктәбе туды, барлыкка килде. Һәм 51-нче мәктәп нигезендә шәһәр ярдәме белән без беренче сыйныфны ачтык һәм анда хәзер безнең менә дәресләр бара. Шул вакытта 11 бала белем ала. Программага килгәндә, әлбәттә, алар дәүләт стандарты буенча укыйлар. Һәм тагын аларда шундый төрле мөмкинлекләр бирелә. Төрле яклап өлгер балаларны үстерергә. Өстәмә дәресләр дә бар. Мәсәлән, хореографиядан, вокалдан, изодан. Телгә килгәндә, безнең инде сәләт өчен ул бик мөһим. Өч телле мөхит тудыру. Шулай дәресләр русчада, татарчада уза. Һәр көн инглиз телендә уеннар, тәнәфесләр уза. Һәм инглиз теленнән шулай ук атнага 2 тапкыр дәресләр керә, беренче класстан алып. Һәм иң мөһиме без сәләтнең инфраструктурасын кулланып, бөтен мөмкинлекләрен кулланып эшлибез. Балаларга клубтан активистлар, айдаманнар килә. Шулай ук уку көтү процессы 51-нче мәктәптә генә түгел, сәләт йортында да, сәләтнең барлык базаларында үтә. Менә бу сәләт мәктәбе турында тулырак беләсе килә. Инде бит инде ата-аналар киләсе елга балаларын әзерлидер мәктәпкә бирергә. Алга таба ничек булачак ул? Ничә сыйныф җыелачак? Һәр вакыт беренче сыйныфны гына җыю күздә тотыламы әлегә? Әлегә бу сорауларга төгәл җаваплары юк. Без аның буенча эшлибез. Дәүләт ярдәме белән әлбәттә безнең планда тулы мәктәп тудыру. Шуңа күрә яңалыклар тиздән булачак дип ышанабыз. Хәзерге вакытта безнең беренче сыйныф һәм киләсе елга керергә җыенган балалар өчен менә әзерлек курсларын да үткәрәбез. Тиздән җаваплар булыр дип өметләнәм. Рәхмәт. Коллегалар, әгәр сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сораулар бирегез, Зилә. Ялкын журналы. Хәерле көннәр, Зилә Сабитова, Ялкын журналы. Менә шундый сорау. Яңа мәктәп оешты. Әлбәттә инде ата-аналар балаларын бирергә беренче вакытта куркып та йөриләрдер. Яңа гына мәктәпкә. Һәм инде әйтеп үтсәгез иде, ни өчен нәкъ менә сезнең мәктәпкә үз баласын бирергә тиеш ата-ана. Иң төп үзенчәлеге аның нәрсәдә икән? Иң төп, рәхмәт бик зур сораугыз өчен. Иң төп үзенчәлек ул сәләт мәктәбе. Димәк, алар сәләт мөхитендә үсә. Безнең максатыбыз төрле яклап балаларны үстерү. Һәм аның өчен без сәләттә булган мөмкинлекләрне кулланабыз. Мәсәлән, дәресләрне безнең остазларыбыз алып бара, сәләтнең остазлары. Шулай ук дәрестән соң балалар янына клуб активистлары килә, әйдәманнар, тьюторлар, инде шундый куллана торган сүз бар бездә. Программа мәктәптә генә үтми. Безнең шундый система, күмәк кушма программа бар. Балалар, мәсәлән, октябрьдә инде безнең йолдызлы базабызга барып, анда да төрле чаралар гына түгел, уку көтү процессы анда дәвам итә. Аланнар да, сәләтнең барлык чараларында катнашу, бөтенесе каралган. Шуңа күрә иң төбе ул сәләт мәктәбе.
Димәк, алайса сезнең планда нәкъ менә сәләттән үсеп чыккан балаларның дип әйтгәндә балалары килергә тиеш буламы? Быел ничек тупланды балалар? Кайлардан килделәр? Кемнәр алар? Бик кызыклы сорау. Быел бездә 11 бала, аларның күбесе я әтиләре, я апалары, абыйлары сәләттә булган, я эшләгән, я ял итеп киткәннәр. Ләкин сәләткә яңа булган кешеләр дә, гаиләләр дә килде. Шуңа күрә инде сез беләсез, шул 26 ел дәвамында сәләттә бик күп гаиләләр барлыкка килде. Безнең бәләкәч клубы эшли, шул гаиләләрне берләштерә. Шуңа күрә инде бәләкәчләрне без көтәбез Сәләт Асылташ мәктәбендә, ләкин алар өчен генә бу мәктәп түгел. Без гомумән ачык. Безне онлайннан караучы коллегаларның исләренә төшерим. Безнең WhatsApp номеры 8 927 037 91 10. Әгәр дә сорауларыгыз булса, WhatsAppка сорауларыгызны юллый аласыз. Тагын сорауларыгыз бармы? Бар. Зилия Мөбарәк, Татаринформ. Гомумән форум турында сорыйсы килә. Сәләт форумына эләккән бала форумнан кайтып киткәндә татарча сөйләшергә өйрәнә дигән гарантия биреп буламы? Бик зур рәхмәт Зилә сорауыгызга. Бу гарантияны әлбәттә беркем дә бирә алмый. Гомумән, мәктәптә 11 ел укып та, бала мәктәптән чыгып, менә төгәл химиядә менә шушы белемнәрне белә, математикадан, менә рус телендә менә шул кадәр сүзләр белә, менә мондый күнегүләр ясый ала һәм башкалар. Шулай ук сәләттә иң беренче тапкыр, иң беренче чиратта без балаларны теләк буенча туплыйбыз. Әгәр дә аларның өйрәнү теләге бар икән, без әйтәбез, рәхим итегез, мөхит сезнең өчен ачык, шуңа күрә килегез. Безнең бар тик берничә алан гына бар, Сәләт Раушан аланы мәсәлән, анда инде телне нинди булса дәрәҗәдә белгән балалар туплана. Калган аланнарда, форумнарда без балаларны теләк буенча сайлап алабыз. Һәм инде Сәләтнең үзенчәлеге шунда, телне алар мөхиттә өйрәнә. Әйтик, безнең аралашу мөхите 90%-ка татар телен тәшкил итә дип әйтсәк тә була, хәтта күбрәктер дә. Чөнки кичке чаралар, төркем вакытлары, аралашу, җырлар, сүрәннәр, безнең диварларда язылган язмалар, барсы да алар татар телендә. Белем алу процессы әйтик рус телендә, чөнки иң кыйммәте монда белем. Һәм инде балалар киткәндә безнең өчен теге критерий, по которому мы можем замерять, ул да булса, әйтик, балаларның телгә карата мөнәсәбәте иң беренче чиратта тора. Чөнки әгәр дә балалар киткән очракта телне тагын да югарырак өйрәнергә дигән фикер белән китсәләр, бу иң зур күрсәткеч, бу беренчесе. Һәм инде балалар үзләре аңлый. Алар әйтик, җырларны җырлыйлар, хәтта сүзләрен дә белмичә, җырлар яңгырый, алар шундый энергия бирә торган җырлар, күмәк биюләр бии торган җырлар. Аннары инде менә шушы сүзләр нәрсәне аңлата икән дигән фикерләр туа һәм алар төшенә башлыйлар. Әйтик, кичке чаралар, белмим, КВН булсын анда, бөтенсе көлә шаяртканнан соң. Инде балаларның да көләсе килә бергә дуслары белән. Нәрсә турында алар шаярталар икән, аларның кызыксыну туа. Һәм инде форум вакыты 6-7 көнлек вакытта гына әйтик, бик югары дәрәҗәдә телне белеп бетереп булмый. Бу инде мөгъҗиза булыр иде, әгәр дә 6 көндә без яңа телне өйрәнә алсак. Инде әйтик, балалар киткәндә алар әлбәттә яңа сүзләр ишетәләр, беләләр. Әйтик, Айдаман белән Сәлкеш аралашканда сәлам, ул аңа привет ди. Сәлам, татарча сәлам, привет сәлам була. Сәлам. Кәеф ничек? Кәеф нәрсә? Настроение. Һәм менә ул киткәндә әйтик, мәсәлән, минимум 100 сүзне белеп китә инде. Менә тагын бер күрсәткеч. Һәм инде өченчесе, чынлап та балалар кайталар, һәм кайткан вакытта аларның менә телгә мөнәсәбәте үзгәргән вакытта өйрәнү процессы күпкә тизрәк бара. Чөнки аларның үз мотивациялары югары, һәм инде алар булган мөмкинлекләрне тизрәк кулланып инде телне өйрәнә башлыйлар. Менә технологиягә килгәндә сорыйлар, ни өчен менә Сәләттән киткәндә
киткәндә татар теленә башка карата мөнәсәбәт, татар телендә сөйләшә башлыйлар. Менә ул технологияның серләре, менә мин хәзер 2 минут эчендә сөйләп киткән әйберләр, әлбәттә тирәнтен дә сөйләп була. Әйдәваннар сәл кешеләр белән уен форматында аралашалар, һәм башкалар, аның серләре күп. Менә сорауыгызга җавап бирсәм, шулайрак. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Әйе. Рәфидә. Рәфидә, Идел журналы сезне онлайн күзәтү дидегез. Катнашучылар белән көн сайын элемтәдә тордыгызмы һәм нинди кушымча ярдәмендә булды ул онлайн күзәтү? Форумга килсәк, безнең көндә Сәләт Лайв дигән студия барлыкка килде. Форумның үзендә бер зур чатыр, анда зур команда эшләде. Һәм көн сайын без YouTube, ВКонтакте һәм Instagram челтәрләрендә ярты сәгатьлек, 40 минутлык, 1 сәгатьлек эфирлар чыгарып бардык көн сайын. Менә форумның булган һәрбер көнендә һәм инде анда шундый концентрированный форматта бирдек безнең контентны, нәрсә бара, нинди яңалыклар, кем киләләр, остазлар белән очрашулар, теге кырда йөргән балалар белән аралашуны күрсәттек һәм башкалар. Бу бер формат, икенче формат, безнең һәрбер аланның үз социаль челтәрләре бар. Шулай анда stories форматында, яңа фото, видео форматында шулай әтәниләр белән һәм башка балалар белән элемтәдә тордык. Һәм хәзердә YouTube'та безнең чыгарылышлар бар. Кемдә кем тели анда карап була. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы тагын? Менә минем бер соравым бар. Инде алдагы сезонга килгәндә, әгәр дә Сәләт аланнарына эләгергә теләүче балалар булса, моңарчы бер дә булмаган. Алар кайда, кемгә мөрәҗәгать итә алалар? Киләсе сезон һәм киләсе гомумән ел турында әйтеп китәсем килә өстәмә. Беренчедән, Сәләтнең җәйге аланнарына гаризалар кабул итү кампаниясе ул мөгаен декабрь азагында, гыйнвар башында инде башланып китәчәк. Бу арасында бик гади безнең рәсми челтәрләрдә, рәсми сайтыбызда булачак мәгълүмат бүгенге көндә ул портфолио сызык Сәләт.ру сайты, ягъни балаларны без аланнарга ничек алабыз, без моны һәр вакыт әйтәбез һәм тагын бер кабатлап китәсем килә. Ул да булса бала анкетаны һәм үзенең казанышларын тутырып, шул очракта гына аланнарга эләгү мөмкинлеге ачыла. Ләкин әле бу да җитми, бала башка аланнарда катнашырга теләгән балалардан нәрсәсе беләндер аерылып торырга тиеш. Ягъни безнең базабызда, безнең аланыбызда 80 бала катнаша икән, анда бирелгән 160 гаризаның яртысы гына эләгәчәк һәм бу бер урынга 2 кеше конкурсы дип без моны атыйбыз. Бу елны гомумән ситуациягә карамастан безнең уртача конкурс бер урынга 4 кешегә җитте. Шуңа күрә традицион рәвештә аланнарга эләгү авырлыгы бар. Бу бер. Ләкин бала үзенең гаризаларын тутыра икән, ул әлбәттә рәхәтләнеп безнең аланнарга эләгә ала. Бу беренчесе, портфолио Сәләт.ру. Икенчедән, әйткәнемчә, киләсе елга безнең аланнар саны артырга шат тора, чөнки Илнур абый инде әйтте, яңа базалар барлыкка килде һәм гомумән киләсе елга әзерлекне без инде башладык. Бүгенге көннәрдә җәй республика үзәге белән без программалар конкурсында катнашабыз һәм киләсе аланнарыбыз дагы шулай ук уздырылыр дип ышанып калабыз. Бу икенчесе. Һәм өченчедән, әлбәттә, мин беренче чиратта рәхмәт сүзләремне әйткән идем әйдәманнарга. Әйдәманнарны әзерләү безнең шулай ук инде башланып килә. Октябрь уртасыннан безнең һәр теләгән студент Сәләт әйдәманнар мәктәбендә әлеге мәктәпне уза ала. Ягъни аның өчен безнең рәсми сайтыбызда шулай ук гариза тутырырга кирәк һәм безнең өчен мөһим булган берничә таләпне башкарырга. Ул да булса, әйдәман татар телен белергә тиеш. Без балалардан моны таләп итмибез, әмма һәрбер әйдәман татар телен белергә тиеш. Шул очракта гына ул балага татар теленә мәхәббәт уята ала. Бу бер. Икенчедән, ул мәктәпне бетергән һәм бүгенге көндә инде яи югары уку йортында укыган, яисә кайда да булса эшләгән кеше булырга тиеш. Иң мөһиме 18 яшьтән. Һәм шул вакытта без СУЗлардан һәм колледжлардан дагы яшьләрне көтеп калабыз. Педагогик белем мәҗбүри түгел. Без аларны үзебез өйрәтәбез. Безнең махсус әйдәманнар мәктәбе бар һәм бу ел дәвамында без әле шулай ук узган җәйгә нәтиҗә ясаячакбыз. Ул да булса әйдәманнар ярышы проектында без елның иң яхшы әйдәманын билгеләячәкбез. Шуңа күрә Сәләтнең ишекләре һәр вакыт ачык. Теләгегез булса, без сезне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Һәр башлангычыгызда уңышлар телибез, әлбәттә. Сәләтне бик яратабыз һәм Сәләт ул балаларның гына түгел, татар мөхитенә балаларын кертергә теләгән ата-аналарның да
бик зур ярдәмчесе. Зур рәхмәт сезгә. Коллегалар, әгәр сорауларыгыз булмаса, без спикерларыбыз белән саубуллашыйк. Бик зур рәхмәт сезгә, чакыруыгызга. Без һәрвакыт ачык, сезнең барлык сорауларыгызга җавап бирергә. Безнең социаль челтәрләр, телефоннар, сәләт йорты, сәләт аланнары сезнең өчен, безне караучы әти-әниләр һәм иң беренче чиратта балалар, сәлкешләр өчен. Шуңа күрә әгәр дә белмисез икән, иң беренче чиратта курыкмагыз, килегез, сорауларыгызны бирегез. Һәм инде рәхмәт Татмедиа үзәгенә һәм барлык маскүләм мәгълүмат чараларына һәм аларның командаларына. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт.